Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәдү әллә иләһә илляллаһ. Әшһәдү әллә иләһә илляллаһ. Әшһәдү әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ. Әшһәдү әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ. Хәйя галәс-салаһ. Хәйя галәс-салаһ, хәйя галәл-фәлах, хәйя галәл-фәлах. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Лә илаһә илляллаһ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны, бөтен мәхлукатны юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы, шушы мәхлукатлар арасында иң хөрмәтлесе итеп адәм баласын дөньяга җибәреп, яралтып, җир йөзендәге бөтен нигъмәтне аның өчен булдыручы. Шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәсәгез, арттырып бирмен. Көферлек кылсагыз, зарлансагыз, барысы да минеке, үзем таптым, беркем дә бирми, Аллаһ та бирми, башкасы да бирми, үзем таптым дип әйтсәгез, шөкер итмәсәгез, Нигъмәтне Аллаһка кайтармасагыз, ул вакытта минем газабым каты, диеп кисәтеп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Җәмәгать Коръәни Кәримдә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтендә пәйгамбәребез калдырган мираста Кешелек өчен бик куркыныч булган бер әйбер бар. Ул чир һәм шушы чир адәм балаларына икенче берәүләрдән күчә. Яки ул җәмәгать явызлык белән, яки көнчелек белән, яки соклану белән, яки гаҗәпләнү аркасында. Җәмәгать инде үзегез аңлагансыздыр, күз тию хакында сүз бара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә: Әл-айну хаккун. Күз тию ул хак ди, хак әйбер. Һәм үзенең хадисендә әйтә, икенче хадистә әйтә, Әл-айну тудхилу раҗулал кабра. Вәл җәмәләл кыдра. Күз тию сәбәпле. Кешенең күзеннән, эченнән шушы энергиясе чыгып, урыслар әйтәләр, глаза зеркало души дип. Кешенең күзенә карыйсың да, җәмәгать, хәсрәтен күреп була, хәсрәт. Бәлки елмаядыр ул, ләкин күзеннән күренә аның хәсрәт. Бәлки көлә торгандыр. Бәлки елмая торгандыр, ләкин күренә аның күзендә сагыш. Кешенең күзендә күзеннән күренә гаҗәпләнү. Кешенең күзеннән күрен, күренә соклану. Кешенең күзеннән күренә нәфрәт. Ненависть. Кешенең күзеннән күренә ярату. Гашыйк булганы, яратканы, нәфрәте, соклануы, шикләнүе. Әйтәләр, җәмәгать, яле, күземә карап әйтәле, диләр. Алдаганы, дөрес сөйләгәне. Һәм менә җәмәгать кешенең эчендәге, рухындагы, эчендәге хисләрен чагылдыра аның күзе. Җәмәгать кешенең эчендә бернинди явызлык, усаллык булмаса да, кешенең күзе тияргә мөмкин соклану аркасында. Кемдер матур укыган, кемдер матур киенгән, кемнеңдер матур фигурасы, кемнеңдер тәне матур, кемнеңдер машинасы яхшы, кемнеңдер өе, кемнеңдер терлекләре, карыйсың, Кара нинди симез, матур, дип әйтәсең. Аллаһны искә алмыйсың. Һәм шул вакытта күз тияргә мөмкин. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вә сәлләм, күз тию кешене кабергә кертә, ди. Карыйсың, Ниндидер матур сүз әйттең, әйтмәдең баракаллаһ дип. Без җәмәгать шушы сүзне әйтергә әллә белмибез, әллә әйтә алмыйбыз, әллә телебез әйләнми, әллә нәрсә, әллә нинди сүзләр әйтеп бетерә. Кара әле нинди матур чукынган дип. Баракаллаһ дими, субханаллаһ дими. Аллаһны искә алмый. Һәм шул мизгелдә ул кеше егылырга мөмкин. Кабергә шулай керә инде җәмәгать, исән кешене күммиләр бит инде. Кабергә кереп ята ничек, күз тия, авырый һәм үлгәч кабергә күмеп куялар. Вәл җәмәләл кыйдра дияне казанга кертә ди. Карыйсың диягә, бигрәк дияме ул, сыермы, сарыкмы, монда хәдистә дия дип килә. Дия зур хайван бит инде. Күз тию шушы зур хайванны күз тию аркасында гөрселдәп авырга мөмкин. Баштан чирләргә мөмкин, аннары соң сәбәбен беркем дә белми. Шуңа күрә җәмәгать мөмин мөселман кеше Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә тиеш. Зикер искә алу, Аллаһны искә алу, ул крепость. Тагын әйтәләр доспехи воины. Хәрби кешенең бронежилет, элгәре кигәннәр колчуга, кылыч тисә, ук тисә, ягъни саклый торган. Менә бу җәмәгать зикр. Күз тиюдән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм дога кылган, өшкерә торган дога. Болар бит инде пәйгамбәрнең оныклары аларга күз тимәс димәгән, Хәсән белән Хөсәенне кулына алып өшкергән. Угыйзукума би калиматиллаһи таммати мин кулли шайтанин ва һамматин ва мин кулли айнин ламматин. Әтиегез өшкергән кебек мин сезне өшкерәм ди. Ягъни Ибраһим алейхиссәлам. Уллары Исмәгыйль белән Исхакны өшкергән кебек ди. Нәкъ шушылай өшкергән. Мин сезне Аллаһы Тәгаләнең камил булган, тәмам булган сүзләре белән ди, аның үзенә сыендырам. Нәрсәдән? Бөтен сезгә зыян китерә торган әйберләрдән һәм шайтаннан, һәм бөтен шелтәләп карый торган күзләрдән ди. Җәмәгать күрәсең, Балалар туа. Бала тугач, бишек янына киләсең, җәмәгать. Бишек янына куйган балалар бер чыбык. Сорыйсың, бу нинди чыбык? Күз тимәсен өчен диләр. Чыбык куялар. Яки маңгайларына сөртеп куялар ниндидер бер буяу. Яки ниндидер бер әйбер тагып куялар муенына. Хәтта кибетләрдә сатыла күз ясаган, күз, шушыны киеп йөриләр. Күз тимәсен дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм алай эшләгәнме? Күз тимәсен дип берәр нәрсә такканмы? Күз тимәсен дип укыган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә бу доганы өйрәнергә һәм укырга кирәк балаларыбызга. Пәйгамбәребез инде ике оныгына укыганга күрә угыйзу кумә дип килә. Сезнең икегезне сыендырам. Бер балага укыйбыз икән, угыйзу кә дип әйтәбез. Ягъни өйрәнергә. Чөнки җәмәгать күз тию хак ди, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Күз тию хак. Чөнки кешенең эчендәге менә шушы начармы, яхшымы энергияләре чыгып, ул ук кебек бара кешегә. Шуңа күрә кешенең хәтта үзенең үзенә, үз үзенә күз тиюе мөмкин. Үз үзенә. Мәсәлән, Сөләйман ибн Абдул Мәлик Халифәләрдән булган бер халифә 45 яшендә бу дөньядан киткән. Тарихны язучы Ибн Асакир дигән тарихчы бар, үзенең Тарих Дәмәшк, Димәшк дигән Дамаск тарихы дигән китабында әйтә шушы кыйссаны. Сөләйман алейхиссәлам җомга намазына чыгар алдыннан көзгегә карый да Нинди яшь солтан син, ди. Ягъни, нинди яшь солтан? Булды үз вакытында да Әбу Бәкер ди, Сиддик иде ди. Гомәр әл-Фарук иде ди, ялганны хактан аеручы. Госман иде бар иде, Зиннурайни, ике нур иясе, пәйгамбәребезнең ике кызын никахлап алган сәхабә. Ягъни исемнәрен атап ала да, ә син яшь, чибәр Солтан ди, халифә. Һәм шушыннан соң җәмәгать күз тия үзенең күзе. Үзенең күзе, үзенең сүзе һәм күзе көзгегә карый бит инде, соклана. Аллаһ Тәгаләне исенә алырга оныткан күрәсең һәм бер айдан соң үлеп китә. 45 яшендә. Җәмәгать сак булырга кирәк сүзләр белән һәм күзләр белән һәм Аллаһны искә алырга кирәк. Бакчаңа кердең, гөрләп үсеп утыра алмагачларың, чияләрең, карлыганнарың, гомердә булмаган кебек бәрәңгеләрең матур иттереп чәчәк атып утыра. Исең исеңә төшер. Аллаһны искә төшер. Субханаллаһ. Тәбәракаллаһ. Бәракаллаһ. Аллаһ бәрәкәт бирсен. Пәйгамбәребез нәрсә ди саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кешегә? Ике сахабә белән булган хәл, җәмәгать. Ике сахабә. Икесе дә пәйгамбәребезнең сахабәләре. Бер сахабә Гамир ибн Рабиа дигән сәхабәнең күзе тия Сәһл ибн Ханиф дигән сәхабәгә күз тия. Бер сулык була шушында күл, коемы бу кеше киемнәрен сала да, ягъни гаурәтен каплый торган киемнәрне генә калдыра да Һәм су керә башлый, коена башлый. Икенче кеше узып бара. Менә шушы сәхабә узып бара һәм моның тәненә соклана. Тәненә. Ягъни, әлбәттә, бөтен кешенең тәне бер төсле булмый. Бу кешенең тәне шундый Матур булган. Бу кеше соклануын яшермичә, мондый әле бүгенгесе көнгә хәтле ди, мондый тәнне күргәнем юк иде ди. Бу ди, әле кияүгә чыкмаган, өендә яшеренеп ята торган яшь кызларның тәне кебек синең бит тәнең ди. Гөрселдәп ава шушында. Алып баралар пәйгамбәребез янына саллаллаһу алейхи ва саллям. Нәрсә булды? Менә шушындый хәл булды. Кемне гаеплисез? Кемдә күрәсез сәбәбен? Менә шушы кеше шушылай дип әйткән иде, ди. Алып килегез, ди. Җәмәгать, карагыз. Күз тигән, кем чирләгән күз тию аркасында, кемнең күзе тигән, шушының дәвасы бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм чакыра Гамирны, Гамир. Кемнең күзе тигән, шул кешене чакыра. Тәхәрәт ал ди, юын ди. Битен юа, кулларын терсәккә хәтле юа, аякларын юа. Һәм тәһарәт алган суны, юынган суны бер савытка җыеп бара. Шушы су белән ди коендырыгыз ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Шушы авыруны шушы тәһарәт алган су белән коендырыгыз ди. Шушы су белән коену белән аякка басып китә, йөгереп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу очракта кем икәнлеген, кемнең күзе тигән икәнлеген белгәнгә күрә, шушы кемнең күзе тигән шушы кешегә тәһарәт алдырып, ул кешедән тәһарәттән калган су белән авыру кешене коендырган. Белгәнгә күрә. Без дә җәмәгать шушылай эшли алабыз, әгәр кемнең күзе тигәнен белгән булсак, белсәк, ләкин белеп булмый. Мәсәлән, монда мин басып торам, монда утыра 50 50 кеше, аның кайсының күзе тигән аны белеп булмый, әгәр күз тисә. Алла сакласын. Ләкин җәмәгать икенче төрле ысулы бар. Дога кылу, үзеңне үзең өшкерү. Бар үзеңне үзең өшкерү җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ике учын берләштереп, ике учын берләштереп, бисмилләһ әйтеп өч тапкыр учына төкереп, төкерексез генә Кул хуаллаһу ахад, бөтен без белә. Кул хуаллаһ. Аннары фәләк, кул әгъузу би раббил фәләк. Ахырга хәтле укыйбыз сүрәне. Аннары кул әгъузу би раббин нас, тагы бер сүрәне укыйбыз да, учыбызга укыйбыз. Учыбызга укыйбыз. Һәм шушы укыган учыбыз белән аннарысын өч тапкыр укыйбыз яки җиде тапкыр укыйбыз да, шушы кулыбыз белән бөтен битебезне, башыбызны, күкрәкләребезне каян булдыра алабыз, бөтен тәнебезне сыпырабыз. Менә бу үзеңне үзең өшкерү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шулай эшләгән. Кеше авыз ачып иснәргә мөмкин. Ниндидер концентрация шушындый югалырга мөмкин. Нәрсә эшләгәнеңне белмичә, күз тию галәмәте. Нәрсәдер белгәнеңне онытып җибәрәсең. Ягъни югалып каласың. Менә шушындый вакытларда җәмәгать күз тигән булырга мөмкин. Кеше сизә үзен, неадекватный тота башлый. Менә шул очракларда җәмәгать үз-үзебезне эшкәрергә кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шулай эшләгән. Ә инде җәмәгать кемнеңдер күзе тигән булса, белсәк, менә анда бүтән кеше юк. Шулай, шулай дип әйткән, шулай караган, беләсең, яки син шул кешедән шикләнәсең, ул кешедән тәһарәт алдырып, аның тәһарәт алган суы белән коенырга. Ягъни бу сөннәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм ди. Саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дә ди, әгәр дә ди, күз тию ди, күз тию. Не калдырып, бүтән нәрсәне ди алсак, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире бар, тәкъдир. Ул тәкъдирне бит инде бер нәрсә дә уза алмый. Дөрес, дога кылу сәбәпле Аллаһ Тәгалә сине сакларга мөмкин яман тәкъдирләрдән. Әгәр дә тәкъдирне уза торган әйбер булса ди, тәкъдирне уза торган әйбер булса ди, күз тию аны узар иде ди. Күз тию аны узар иде, ди. Аны узар иде дигән сүз, ягъни күз тию тәкъдирне уза дигән сүз түгел, көчле әйбер икәнлеген әйтә җәмәгать. Шуңа күрә карый торган кеше кемнеңдер машинасына карыймы, киеменә карап сокланамы, үзенең битенә, чибәрлегенә, укуына һәм башка нәрсәгә карап сокланамы? Терлеккәме, бакчадагы җимешләргәме һәм башка теләсә нәрсә булсын, нинди генә булмасын. Әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм, әгәр дә берәрегез ди, күрсә ди үзенең кардәшендә ди, яки малында ди, яки башка әйбердә гаҗәпләнсә ди күреп ди берәр нәрсәгә, Фәльюбәррик, бәрәкәт теләсен Аллаһ Тәгаләдән, ди. Аллаһ бәрәкәт бирсен. Бәрәкаллаһ дип әйтсен. Бәрәкаллаһ. Авыр түгел, җәмәгать, бәрәкаллаһ дип әйтергә. Әйтмичә китмә. Без җәмәгать бер-беребезгә дога кылырга тиешбез. Бәрәкаллаһ. Аллаһ бәрәкәт бирсен. Әйе, татарча әйт, бәрәкаллаһ дип әйт. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен дип әйт. Гарәпчә әйт, бәрәкаллаһу фика диген. Сиңа Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирсен диген, малыңа да диген, үзеңә дә диген, балаларыңа да диген. Кызганма, җәмәгать. Менә бу зикер, Аллаһ Тәгаләне зикер итү, бөек адәм баласын саклый торган әйберләрдән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, шушы хәдисләрдән гыйбрәт алырга насыйп итсә иде. Чөнки шушы күзе тигән сәхабәгә әйтә пәйгамбәребез, ни өчен кардәшеңне үтерәсең ди, шушы сәхабәгә әйтә. Ни өчен кардәшеңне үтерәсең ди. Ни өчен шулай дип әйттең? Ни өчен Аллаһны искә алмадың ди. Хәтта ни өчен үтерәсең дип әйтә аларны. Ни өчен шушы кардәшегезне үтерәсез ди. Шуңа күрә, әгәр дә күрсәгез ди, бәрәкәт теләгез ди кардәшләрегезгә ди. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, изге, файдалы гомерләр насыйп итсә иде. Җаннарыбызга тынычлык, малларыбызга бәрәкәт, хәерле, файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәребезне үз урынына кулланып, файдалы гыйлемнәр алып, файдалы изге гамәлләр кылып яшәүләрне Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсен. Вәлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу.